Güzel Ethem. Marja. Әни дим. Әу кызым. Маржа нәрсә ул, әни? Сәрия дырт итте. Кулындагы тәлинкәсе әздән генә идәнгә төшеп шәлпәрәмә килмәде. Я Хода, кайсысы әйтте икән? Бераз үсә төшкәч сөйләрмен дип күпмеләр сузып йөрдем бит. Нәрсәләр дип җавап бирергә бу балага? Менә хәзер аңлат инде син аңа. Нәрсә соң ул, әни, Маржа? Ашый торган әйберме ул? Теге син калага баргач алып биргән мороженый кебекме? Бәләкәченең гөнаһсыз тәтелдәве хатынны бераз тынычландыра төште. Юк, әйтмәгәннәрдер. Нигә әйтсеннәр ди? 6 яшьлек сабыйның күңелен җәрәхәтләү кайсының башына килсен? Кулларындагы калтыравык бераз басылгач, тәлинкәләрен шүрлеккә тезә-тезә кызына дәште ул. Кемнән ишеттең ул сүзне, балам? Ясләдәге бер малай әйтә, син Маржа ди. Шул мороженоймы соң ул, әни? Маржа тәмле була дигән идем, Сания апа көлде. Уракчы хатыннарга ярдәм йөзеннән колхозда ясле сымак бер нәрсә оештырганнар иде. Яңарак кына бәбидән котылган Санияны шул яслегә билгеләп куйдылар. Өйегез зур, сабыйларны әниләре иртүк китерер, кич урактан кайтышлый ала китәрләр. Сиңа да бераз тернәкләнергә җай булыр, балаларга да күз кулак булырсың. Хезмәт көне дә язып барырбыз дип, председатель тәки ризалаштырды үзен. 3-5 яшьлек 15ләп сабыйны карап, Сания ни дәрәҗәдә тернәкләнгәндер, әмма уракчы хатыннарга бик кулай булды ул ясле дигәннәре. Председатель бераз он ярма ише нәрсәләрдә язып биргәч, тәмам сөенеште алар. Балалар караулы, тамаклары тук. Шәһәр хатыннарыннан бер җиребездә ким түгел. Үкшәле туфли генә җитми, диде Гөлфая, оягындагы чабата бавын бәйли. Биткә иннек тә сөртеп җибәрсәң, кулга теге редикуль дигән кичкенә сумканы да эләктерсәң, дип тезеп китте күрше авылдан төшкән яшь килен, кояш ашап кубалакланган борын яфракларын ышкып. Камыл арасында сөртенеп егыла күрмә тагын. Редикулеңдәге әбәткә дип тыккан ширекле сөтең ватыла күрмәсен. Хатыннар рәхәтләнеп шаркылдашты ул чакта. Сәрия басудан кайтышлый Наҗиясен шул яследән киреп алган иде. Озын көннәр буе сабыен күрмәгәнгә, сагынуына чыдый алмый кысып кочаклады ул баласын. Наҗиясе, күр инде син аны. Нинди табышмак әзерләп куйган әнисенә. Маржа нәрсә ул ди? Сәрия моны күптән көтә иде. Куркып, хәвефләнеп, пышына көтте. Наҗия бу сорауны кайчанда булса бер бирергә тиеш иде ләбаса. Тик нигәдер ул көнгә әле ерактыр. Тиз генә килеп җитмәстер кебек тоела иде аңа. Бактың исә, ул янәшәдә генә булган икән. Әнә кызы зәп-зәңгәр күзләрен аңа төбәгән дә җавап көтә. Маржа нәрсә ул? Сәрия кызчыкның юка арык гәүдәсен үзенә тартып китерде дә, сабыйның аксыл чәченә борынын төртте. Салам түбәм син минем. Ул тәмсезмени, әни? Хатын тырышып кына елмайды. Менә синең кебек зәңгәр күзле, курчак кебек матур кызларга кайчакта шулай әйтәләр. Матур да, әле җитмәсә курчак та булуына куанып, эй шатланды да соң Наҗия. Мин Маржа дип сикергәли дә башлады. Я Хода, әллә ялгыш аңлатаммы? Тик ничекләр итеп җан түренә киреп урнашкан теге шөбһәле серне бу сабыйга төшендереп бирергә соң? Теге чакта, 41-нең елак октябрь төнендә барысы да ничек тиз хәл ителгән иде. Наҗиягә күкрәк сөтен имезгәндә, сабыйның үз баласы түгел, ниндидер бер ятимә кызчык булуы аның күңеленә дә киреп карамады. Ул чакта атна буе пыскаклап бәгыргә төшкән яңгырдан зарлана, басудагы көлтәләрне амбарга ташып бетерергә тырышып, җан тырмашкан көннәре иде. Җәен сугышка китүчеләрдән берән-сәрәнләп хатлар килә башлаган чак. Кемгә хәбәр килсә дә, солдат хатыннары бар да шуңа ябырыла. Галимҗанны күрмәгәнме?
Безнең Сәгыйть белән очрашмаганмы? Алар бер көнне киттеләр бит. Нәрсә дигән? Авылдашлар турында берәр хәбәр юкмы? Минем Сафа турында язмаганмы? Сугыш башлангач та Сәриянең Ибраһимын да военкоматка чакырып алганнар иде. Тәлинкә белән кашык, кружка, сухарый. Кавышуларына әле 3 айда тулмаган чак. Май бәйрәмендә генә клубта кызыл туй ясадылар. Бөтен авыл белән бәйрәм иттеләр. 2 пар иделәр. Сәрия белән Ибраһим, Гөлҗиһан белән Гатаулла. Яшь киленнәр иң уңган колхозчылар булса, егетләрнең берсе тимерче, ә Ибраһим мактаулы ат караучы. Председатель яшь гаиләләрнең икесенә дә сарык бүләк итте. Матур сүзләрнең, әйтелгән теләкләрнең шуты чамасы юк иде. Киттеләр дә югалдылар. Ибраһимнан да, Гатаулладан да ник бер хәбәр булсын. Ул көнне Сәрия көлтәләрен ындырга бушаткач, көне буе яңгыр астында йөреп күшеккән атын кәнүшнидә тугарып тора иде. Шушында йыгылса, шунда ук йоклап китәрлек дәрәҗәдә арыган иде. Уйып, менә авам дигән бер мәлдә, кәнүшнинең аргы ягында берәү «Ибраһимнан хат бар диләр» дип, дөньяны ярды. Сәрия хат ташучы өенә чапты. Ышты гына. Ышты. Каралы бу Гайшәне. Пушты көндез үк килгәндер бит. Башка чакта ындыр табагына да, басуга да иренмичә барып җиткән Гайшәне күрәле. Күрше булып яшәп тә хатны китереп тә бирмәгән шукынмыш. Ни булса шул. Барысы да онытылды. Нигә хат язмый дип борсаланып яткан төннәрдә. Әллә дип пошынган ямсыз һәм куркыныч уйлар да барысы да эреп юкка чыкты. Хат ташучы Гайшәнең үзен ничектер сәеррәк тотуына да игътибар итмәде ул. Конвертны кулына алгач кына күңел түрендә бер фикер яшендәй сызылып узды. Сәлимәнең ире өчпочмаклы хатлар җибәрә иде. Шунда ук конвертны йыртты, шунда ук укый да башлады. Хат рус телендә булып чыкты. Ваш муж Евраген, әстәгъфирулла, аның иренең исеме нишләп алай булсын ди? Сафиуллин, фамилиясе туры килә. Пропал без вести. Туктале. Нәрсә булды соң бу? Әллә кәгазьдәге сүзләр тоныклана төште инде. Аларның мәгънәсе никтер аңына барып җитми җафалады. Әйе, нәкъ шундый эчтәлекле хат аргы як Зариф, Бозау Киртә Мәхмүд хатыннарына да килгән иде. Димәк, я Аллам, әгәр бу хәбәр чынлап та дөрес булып чыкса, Ибраһим, аның Ибраһимы, теге күңел түрендә йөрткән изге хәбәрне иренә әйтеп тә өлгермәде түгелме соң? Я Раббым, өлгермәде бит. Өлгерә алмады. Сәриянең әллә нигә башы әйләнеп китте. Ул аякларының камырда йомшаруын тоеп, стенага сөялә төште. Аннан шүгә тупсага чүмәште. Я Хода, әллә нинди Ибраген дигән ямсыз сүзләр белән атасалар да, хәбәр аның Ибраһимы турында бит. Шундый эчтәлекле хатларны җиткерергә мәҗбүр булган Гайшә Сәриянең кулына салкын сулы чүмеч китереп тоттырды. Яле, ишеп җибәр. Бетергәнче эш. Салкын су бугазны йыртып түбәнгә юл алды. Төшкән саен җылына барып, кайнар ут йомгагына әверелде. Менә йомгак зурая, бөтен эшен, аннан күкрәген дә урап алды. Әллә нинди алагаем зур шарга әйләнеп, сулышын буды. Гайшәнең теле телгә юкмады. Хәбәрсез югалу, ул әле үлгән дигән сүз түгел бит, Сәрия җаным. Әле бүген генә Симет баш почтальоны белән сөйләшеп тордым. Кичтән кара печатлы хат китердем. Иртәгесен үзе кайтып төште безнең авылның берәү ди. Кулын бәйләп муенына аскан ди. Пуштәк кенә ранин булган икән ди. Шаккатырсың малай әйеме? Гайшә мондый искитмәле хәлләрне авыл хатыннарына күп ташыды ул елларда. Әллә сөйли, үз сүзенә үзе дә ышана башлый инде.
Алдашам бит дигән уй башына да кирип карамый аның. Нигә? Андый хәлнең булуы да бик мөмкин иш. Инде теге кайнар дулкын бераз суына төшкәч, таралган гәүдәсен җыйнап, Сәрия урыныннан кымшанып куйды. Тик аңа шунда әллә нәрсә булды. Күкрәк куышлыгы кинәт киңәеп, моңарчы таныш булмаган ниндидер ят бер ташкын хәрәкәткә килеп, хатынны тынсыз итте. Нәрсәдер җәелде, алагаем зурайды, күкрәк түреннән ыңгырашуга тартым, уфылдауга охшаш ниндидер бер ирексездән кысылып чыкты. Бу ниндидер ят, үзгә бер халәт иде. Сәрия каушады. Әллә балама җан кирдеме? Туктале. Нишләргә тиеш соң әле ул? Кайнанасы ничек өйрәткән иде? Искә төшә башлады бугай. Балаңа җан ингәнне сизгәч тә, бик матур бәхетле кешегә күзеңне төбә. Балаң бик чибәр дә бәхетле дә булып туар дип кат-кат кисәткән иде. Ул ике куллап күкрәгенә ябышты. Аннары кулларын шудыра-шудыра эченә кадәр төшерде. Кайдадыр, менә монда. Шундарак бугай. Балама җан кирде. Инде ике бала тапкан хатын буларак, Гайшә дә хәлне бик тиз төшенеп алды. Урыныннан сикереп торып, ашыга кабалана, әллә кайдан бер рәсем тартып чыгарды. Сәрия дим. Менә монда кара. Кара инде. Рәсемдәге бик чибәр хатын аппак тешләрен балкытып аңа төбәлгән иде. Мөгаен дөньяда аннан да матур, аннан да бәхетле бер генә хатын да юктыр. Бик таныш йөз, аксыл бөдрә чәчләр. Искә төште. Цирк киносыннан. Орлова дигәннәр иде. Ибраһим белән бергәләп караганнар иде ул киноны. Тик яшьле күзләре теге хаттагы Ибрагенга төбәлде. Ибраһимның хәбәре Сәрияне баш аягы белән үзгәртте дә куйды. Аңа әллә нәрсә булды. Башкалар кебек үкси-үкси елый да, уфылдый да алмады. Әбәд вакытларында бүтәннәргә кушылып сөйләшмәс көлмәс булды. Бер ноктага төбәлеп, каккан казыктай утыруын белде. Килененең бу халәте улы кайгысыннан кара кигән кайнананы да борчуга салды. Ник дәшмисең? Ник сөйләшмисең? Ичмасам елар идең. Йыла дим мин сиңа. Сәрия елый алмады. Җаны бәгыре каткан иде. Бәбилиселәрең бар бит әле. Ишеңдәге балаңны уйлар идең. Килен дәшмәде. Нишарадан бишара дигәндәй, кайнанасы шунда Сәрияне тотып яңаклады. Йыла диләр сиңа. Таш сынга сугалармыни. Бер нинди авырту да сизмәде хатын. Ахырда кайнанасы җилтерәтә башлагач кына ике күкрәк арасында нәрсәдер чытырт итте. Кылдай тартылды, соң чиккәчә сузылды һәм өзелде. Килен белән кайнана кычаклашып төне буе йыладылар. Яшь түгүләр алда булган икән әле. Атна да үтмәгәндер. Ничә айлар җигеп йөргән куштан кушаматлы аты көтмәгәндә дулап, Сәрияне арбадан чиеп калдырды. Юл пычрагына дыңгырдап килеп төшкәч тә, Аллага шөкер, бер җиремдә авыртмады дип сикереп торган хатын кичен үле бала тапты. Шул вакыйгадан соң бераз тернәкләнеп, индирәтләнәм бугай дип колхоз эшенә чыккан бер көнне Сәриянең күкрәгенә шаулап сөт төште. Я Ходаем, мондый газабыңны бер генә хатын-кызга да күрсәтә күрмә. Яңа гына баладан котылган аналарга чиксез ләззәт китергән шушы халәтнең баласын югалткан әнине нинди газапка дучар итүен, мондый хәсрәтне үз башыннан кичермәгән бер генә хатын-кыз да аңлый алмыйдыр. Кайнар күкрәкне әвәләп, кысып-сытып,
Синең газиз балаңа тәгаенләнгән ризыкның нәп-нәзек сөт җебенә әверелеп, безелди савыттагы ак күбеккә кушыла баруын күрү. Соңрак шул тум-тулык җылымса сөтне аулак урындагы бер чокырга чыгарып түгү. Я Хода, сабырлык, түземлек бирә күр. Күкрәкләре утлы таштай сулкылдап, йокылы-уяулы яткан бер төндә, көзге яңгыр тавышына ишек дөбердәве килеп кушылды. Зәйнәп Бану апа! Сәрия дим! Ашыгыз әле! Ишетмисезме әллә? Председатель тавышы өйдәгеләрнең йокысын качырды. Аңа ярып, йортка төенчек ишәйберләр күтәргән тагын 3 хатын да килеп керде. Давай, проходи дип сөйләнде председатель аларны уздырып. Станцияга бер поезд килеп төшкән. Буларын менә миңа утыртып җибәрделәр. Сугыш булган җирдән алар. Эвакуированныйлар. Ашатыгыз, эчертегез, йоклатыгыз. Калганын иртәгә правлениедә сөйләшеп бетерербез. Мин киттем. Анда тагын бар әле, көтеп торалар дип, ашыга кабалана чыгып та китте. Кайнана уттай кызышып яткан килененә тормаска кушып, үзе җитез генә лампага ут элдерде. Ишек төбендә аптырашып басып торган хатыннарга председательдән өйрәнеп калган сүзләрен тезде. Менә монда проходи, утыр әйдә, садис дип, сәкедә урын күрсәтеп, үзе самавырына барып ябышты. Хатыннарга да җан керде. Җылы карашны шунда ук сизеп алдылар. Үзара тиз-тиз сөйләшеп, өс-башларын салып, әйбер караларын урнаштыра башладылар. Самавыр кайнап, сөтле чәйнең җылысы битләренә алсулык булып төшкәч, бераз күңелләре дә күтәрелеп китте. Смоленск ягыннан икәннәр. Июльдә үк төянеп чыгып киткәннәр дә, җимерек вокзалларда куна-төне гаҗиз булып, ниһаять менә монда килеп җиткәннәр. Хатыннарның күзлеклесе үзен Нина Павловна дип таныштырганы, теге 2 хатыннан аерылып тора иде. Киемнәре дә шәһәрчә. Чәчен дә әллә ничекләр итеп кабартып артка иеп куйган. Үзе чибәр, тавышына кадәр ягымлы. Людмила белән Наташа дигәннәренең Нина Павловнаны хөрмәт итүләре әллә кайдан сизелеп тора. Кинәт сәкедәге чүпрәк чапраклар арасыннан ниндидер бер чыелдык тавыш аваз салды. Зәйнәп Бану дертләп китте. Бала елый түгелме соң? Караңгыда шәйләми дә калуын күр. Төенчек дигәненең берсенә ни бала булган лабаса? Хатыннар да кузгалышты. Нина Павловна ипидән имезлек ясап каптыргач, бала да елаудан туктады. Шупы-шупы китереп, имезлеген суыра башлады. Бигрәкләр дә кечкенә икән, сабый, дип, Зәйнәп Бану да баланы сөеп алды. Шүриле марҗаларыннан өйрәнгән бөтен белгән сүзләрен җыйнаштырып, 1-2 сорауда әтмәлләп оештырды. Как зовут Малинкина? Дочкама, әллә малчыкмысың, диде. Девочка, диде Нина Павловна. Тик нигәдер исемен әйтмәде. Зәйнәп Бануның моңа бер дә исе китмәде. Баласы да Нинадыр инде. Урыс халкының шул бит. Олы Иванда, кече Иван дигәндәй дип, урын җирне көйли башлады. Утны сүндереп, барысы да йоклап киткән бер мәлдә Сәрия саташып уянды. Что случилось? Бомбежка, что ли, дип, Нина Павловна да сикереп торды. Зәйнәп Бануның шит ят кешеләргә киленен бер дә ширле итеп күрсәтәсе килми иде. Ничава, немножко болит дип, тынычландырырга тырышты. Тик Сәрия туктарга уйламады да. Ыңгырашты, саташты. Яңадан ут алдылар. Кайнана кыштыр-кыштыр килеп, Сәриянең уттай маңгайына юеш чүпрәк япты. Кай арада өстенә киенеп өлгергән Нина Павловна да Сәрия янына килде. Я медсестра. Объясните, в чем дело? Зәйнәп Бану түти Сәриянең үле бала табуын, шуннан үзлегеп калып, менә ничә көннәр утта януын, русча татарча сүзләрне бутый-бутый ничек кирәк алай аңлаталды. Все понятно, диде Нина Павловна. А сейчас не мешайте мне, дип, пычмак якка кирип чаршауны корып ук куйды. Пошаманга төшкән Зәйнәп Бануны Наташа бик тиз тынычландырды. Не беспокойся, она все сделает. Всех раненых она лечила, дип,
киредән урынына менеп ятты. Төн бик тыныч узды. Сәрия дә башка саташмады. Бәби дә елап берәүне дә борчымады. Зәйнәп бану иртүк торып почмак якка күз салса, имәнеп китте. Нәни куллары белән Сәриянең күкрәгенә ябышкан сабый, йокаралар шуп-шуп килеп, ими-имә иде. Әле кичә генә я үлә, я кала шутында булган килене исә, сабыйның йөзенә текәлгән дә, мөкиббән киткән. Зәйнәп бануның үзенең дә заманында бер хатынның баласын имезеп торганы булды. Бәбиләгәч, атна буе сөт төшмичә җәфаланган иде бичара ана. Хәзер дә очрашкан сайын шуны хәтергә ала. Иң кирәкле вакытта сабыеңа ими каптыручыдан да кем якынрак булсын ди. Ниятлысың? Исемен белмим, дип пышылдады Сәрия ишетелер-ишетелмәс кенә. Аннан күтәрелеп аңа карады. Кайнана шак катты. Бер ара киленен танымыйча торды. Улмысың бу? Аның килене Сәрияме? Иреннәренә ниндидер бер шиксез рәхәтлек һәм бәхет чагылышы ингән. Бөтен йөзенә мөлаем, самими, шул ук вакытта моңсу да елмаю эленгән хатын аның бәхетсез килененә бөтенләй охшамаган иде. Я Хода! Зәйнәп бану нәкъ менә хәзер генә Ибраһим турындагы хәбәрнең дөньяларга сыймаслык олы фаҗигасын бөтен күңеле белән тоеп алды. Бары тик бала имезүче яшь ана йөзендә генә уяна алган илаһи елмаюны жуя язган икән бит аның килене, ирен югалтып. Бала сулкылдап куйды. Проснулась уже. Ялт кына килеп кергән Нина Павловна кулларын балага сузды. Сәрия кинәт нәүмизләнеп, тиз генә күкрәкләрен каплады да, кызчыкны Нина Павловнага тоттырды. Ой, спасибочки. Целую неделю без грудного молочка, малыш. Вы уже извините нас. Сәрия дә телгә килде. Как ее зовут? Нина Павловна сәер генә елмаеп куйды. Я даже не знаю. Малыш ведь не мой. Как не ваш? А чей же? Не знаю. Я ее нашла во время бомбежки. Эвакуацияга Нина Павловна апасы белән бергә киткән. Икесенең дә ирләрен беренче көнне үк сугышка алган булганнар. Юлга чыкканда апасы үзенең кызын, ә Нина Павловна улын күрергә дә өлгерми калган. Пионер лагерында ял итүче балаларны сугыш башлангач та озатканнар икән. Шул көннән бирле ни ире, ни балалары турында бернинди хәбәр хәтерсез икән бу хатын. Туган җирләреннән кача-кача, нинди генә мәхшәрләргә юлыкмаган алар. Җимерек станцияләрдә аш ялангач килеш поезд көтүләр дисеңме? Товар вагоннарында кысыла-кысыла аягүрә йоклаулармы? Иң куркынычы, сызгыра-сызгыра өсләренә яуган бомбалардан качып, кая барып бәрелергә белми шашынулар. Шундый мәхшәрләрнең берсендә Нина Павловна апасын да югалткан. Үлеләр, яралылар арасыннан да эзләгән үзен. Тик ни кызганыч, табагына алмаган. Әнә шул чакта юлыга ул бу нәни кызчыкка. Күз алдына китерүе дә куркыныч. Өстән бомбалар ява. Тирә-якта ут ялкын, жан ачысы белән кычкыручы яралылар, канга баткан мәетләр һәм яшел чирәм өстендә тыныч кына уйнап утыручы 6-7 айлык сабый. Мөгаен фәрештәләр генә канатларын җәеп, бала гомерен сугыш дәһшәтеннән саклап кала алганнардыр. Нина Павловна сүзләреннән тетрәнеп калган Сәрия кинәт үксеп елап җибәрде. Можно я сама буду ее кормить? Конечно, если не трудно. Нәни кызны иркәләп сөеп, Нина Павловна сабыйның зәңгәр күзләренә төбәлде. Ну скажи мне, курносая, как тебя зовут? Кызчык иреннәрен шәпелдәтеп, алсу телен күрсәтте. Аннары тешсез авызын кыегайтып, көлеп тә куйды. Хорошо, будешь Надеждой. Может, когда-нибудь твою маму найдем, Наденька. Надежда?
Наҗия, дип пышылдады Сәрия. Эвакуация белән килүче бу 3 хатын Зәйнәп Бану апаларда яшәп калды. Бер гаилә булып, уртак табактан ашадылар, башкалар белән бер рәттән колхоз эшенә йөрделәр. Нина Павловнаның көне исә медпунктта үтте. Еш кына шунда кунада кала. Бер ялда күрмәде ул хатын. Кем ширли, кайсының баласы авырган, барысы да аның ярдәменә өметләнә. Тирә күрше авылларда да шундый атаклы врач барлыгын белеп алдылар. Агылалар гына янына. Я төндә дими берәр ширле янына ук алып китәләр. Ә ул зарланырга уйламый да. Вот повезло мне работой. Всю жизнь мечтала стать врачом, а работала медсестрой. А здесь я и педиатр, и терапевт, если нужно окулист и еще кто-то. Сәрия нәни Наҗиягә көннән-көн ияләшә барды. Вакыт-вакыт бу сабый аңа табылдык бер кызчык булып түгел, ә Ибраһим белән икесенең үз баласы. Аларның бәгыр җимеше булып тоела башлый иде. Ул онытылып, сабыйның йөзенә төбәлә дә, оннан Ибраһим шалымнарын эзли башлый. Кылак яфраклары Ибраһимныкы кебек түгәрәкләнеп тора икән. Күр инде бу бармакларын. Нәкъ аныкы кебек. Кызый зәңгәр күзләрен кыскалап көлеп тә куйса, Сәриягә кайчак шул түгәрәк зәңгәр күлләрдә аның Ибраһимы шәүләсе дә чагылып киткәндәй тоела башлый. Ибраһимның бәби чакта тирбәлгән агач караваты да шырмадан төшеп, өй түренә кунаклады. Бәләкәч бик тыныч булып чыкты. Елап кисезләнеп борчымады. Тамагы тук булса, шул караватта аяклары белән уйнап тик утыра бирде. Көндезләрен хатыннар эштә чакта, сабыйга Зәйнәп Бану апа күз колак булса, бала үзе Сәриянең кайтуын бик тиз сизеп ала. Нәни куллары белән аның күлмәк изүен капшап, ими сырый башлый. Ачыктыңмы ни нәнием? Хәзер. Мондый чакларда кайнана пучмак якка кирип китү җаен карый. Я бер сәбәп табып, ишек алдына ук чыгып китә. Килене шул сабыйны имезә башласа, йөрәк турында нәрсәдер шиметтереп ала. Нәрсә ул? Әллә көнләшүме? Ниткән көнләшү тагын? Ибраһимны югалту ачысы әнә шулай кабатлана яңарып, аның күңелен тырный. Я Хода! Балакаемның югалуы шулай ук хак булды микән? Ул калтырап куя. Яшьләрен яулык чите белән сөрткәләп, кыштыр эшенә тотына. Сабый белән артык әвәрә килгән килене кайчакта Зәйнәп Бануга аның бәгыр баласын, Ибраһимын онытыр да, улының кайтмавына сәбәпче булыр күк тоела башлый. Андый чакларда ул килененә каты гына бәрелеп тә куя. Нәрсә? Дөньяңны оныткансың. Имезгәнсең җиткән, үз балаң түгелле. Сәрия дәшми. Аңламыймы ни ул? Газиз балаңны югалту, иреңне югалту кебек үк газаплы икән бит. Бәлки, аңа караганда да ачырактыр. Кайнанасы исә шул минутлык бәргәләнүе киленнең рәнҗүенә сәбәпче булыр дип куркып, шундук йомшый. Артык ияләшеп китә күрмәде юем. Соңыннан үзеңә җайсыз булыр бит. Сәрия дертләп куя. Чынлап та шулай бит. Гел булай булмас. Эвакуацияга килүчеләр үз якларына кайтып китәр. Ул чакта Сәрия нишләр? Барысы да көткәнгә караганда да иртәрәк хәл ителде. Бер көнне Нина Павловна ышынып кайтып керде. Девочки, милые мои, сестра нашлась. Я поеду к ней в Киров дип шак каттырды. 3 хатын кычаклашып елады. Нина Павловна улын, апасын эзләтеп, әллә кайларга хатлар юллаган икән. Менә ниһаять җавап килгән. Апасы исән Сауди. Кировтагы хәрби заводта эшли икән. Хәтта сеңлесен дә үз янына алдыру җаен тапкан. Кирәкле кәгазьләрен дә юллап җибәргән. Эвакуация белән килүчеләрнең урын алыштыруы бик җиңел генә хәл ителә торган мәсьәлә булып чыкмады. Нина Павловнага тагын 3 көн буе ниндидер кәгазьләр артыннан чабарга туры килде.
Шул вакыт эчендә Сәрия танымаслык булып үзгәрде. Ябыкты, суырылды, саргайды. Наконец-то все получилось. Завтра уезжаю, диде Нина Павловна бер көнне кич кайткач. Аннан Сәриягә борылды. Зәйнәп Бану да, Наташа белән Людмила да, барысы бер юлы Сәриягә төбәлде. Нәни кычыкны күкрәгенә кысып, сәке буенда басып торган хатын ташсын кебек иде. Әйтерсең лә ул гәүдәдә тереклекне чагылдырган бер генә исән күзәнәктә калмаган. Бары тик җан түрендәге барлык сагыш, газап, өметләре барысы берләшеп бер ташкын булып Сәриянең күзләренә иңгән дә, тамчы-тамчы яшькә әверелеп, иреккә ургыла. Ул күзләрен мөлдерәтеп, Нина Павловнага төбәлде. «Прошу вас, девочку оставьте. Я все сделаю». Нина Павловна аларның икесен бер юлы кочаклап алды. Иртән бөтен тирә-күрше аны басу юлына кадәр зата чыкты. Бала күтәргән Сәрия генә капка төбендә басып калды. Инде бер дә бетмәс күк тоелган сугыш та ниһаят тәмамланды. Менә сугыш кына бетсен, барысы да рәтләнер дип ни көткән булсалар да, дөнья тиз генә җайланырга ашыкмады. Исәннәр кайтты. Кемдер аксаклап, кемдер кулын муенына асып, ярым җимерек авыл да күпмедер җанлана төште сыман. Тик тамак ягы һаман да такы-токы, өс-башны исә әйтеп тә торасы юк. Сугышның буеннан-буена Ибраһимнан бер генә хат килеп ирешмәсә дә, Зәйнәп Бану белән Сәрия аны һаман көтә иде. Әле бер яктан, әле икенче яктан төрле хәбәрләр килеп җитешә торды. Имеш, иске йорт авылының хәбәрсез югалды дип саналган берәү, көтмәгәндә, уйламаганда кайтып төшеп шаккат торган ди. Имеш, субаш атының күптән үлде дип исәпләнгән берәүдән хат алганнар. Госпитальдә ятам, килеп алыгыз дип язган ди. Имеш, Сәрия Зәйнәп Бануга, ә кайнанасы Сәриягә шуңа охшаш хәбәрләрне ташып кына торды. Сугышка Ибраһим белән бер көндә чыгып киткән Гатаулла да кайткач, теге өмет дигән нәрсә тагын үсте, тагын зурайды. Тик Гатаулла гына Ибраһим белән военкоматта ук аерылышуларын, аларны эшелонга тиеп озатканда, Ибраһимнарның башка составны көтеп калуы турында сөйләде. Ике ялгыз хатын йортның ике почмагында очсыз-кырыйсыз төннәрне йокысыз уздырды. Зәйнәп Бану намаз сайын улының исәнлеген теләп дугалар кылса, Сәрия үзе аяксыз кулсыз булса да ярый, күтәреп йөртергә дә ризамын. Тик исән генә була күрсен дип Аллага ялварды. Ибраһимны көтүче өченче берәү, 5 яшын тутырып килүче Наҗия, өйдәгеләр өчен бик кадерле ул кешенең үзенә кем тиешлеген аңлый алмый җафаланды. Әйдә ярый, кем булса да барыбер түгелмени? Иң әһәмиятлесе әнисенә дә, әбисенә дә иң якын зат. 46-ның язында Зәйнәп Бануларга күтәрә алмаслык заем салдылар. Түләрдәй бер рәтләре дә юк иде. Сыерны сатарга туры килде. Сыер гаиләнең бер кешесенә әверелеп бетеп, аңа бик ияләшелгән иде. Сугыш башланган елны беренче тапкыр бызаулаган иркә сыерга яратып шулай дәшәләр иде. Аларны иң авыр елларда шешенеп үлүдән саклап калды. Җирләр чирап, беренче кар төшкән мәлләрдә һәр елны бызаулап, әллә ничәрәт куандырды. Зәйнәп Бануның үзе өчен иркә һәм Ибраһим күзгә күренмәс ниндидер җепләр белән бер-берсенә бәйләнгән дә, улының сугыштан таза имин әйләнеп кайтуы да шул сыерның күши-күши абзарда аны көтеп алуына барып тоташадыр кебек тоела иде. Ибраһимына тәгаенләнгән күпме наз, сыйпау, иркәләүне татыды ул сыер. Адресы билгеле булмау аркасында улына җибәрелми калган хатлар,
шул хат белән юлланырга тиеш булып та, аларга сыеша алмый калган күпме сагыну, күпме моң, көйгә әверелеп, күз яшьләре булып, шушы абзарда тамды. Каз канатларын санадым, тезелеп кагынганда, тулган айларга карадым, өзелеп сагынганда. Бираздан Зәйнәп бану кисәк кенә җырдан бүленә дә, яраткан сыерын шутсыз шамасыз вәгъдәләргә күмеп ташлый. Менә абыең кайткач Алла бирса, пешәнне намаз елгасыннан чабып ап кайтыр. Андагы үлән тәмле дә, хуш исле дә. Абыең кайткач Алла бирса, лапас түбәсендә яңадан ябар, сиңа да шыгырак булыр. Абыең сугыштан исән-имин кайткач, синең бузауларыңа кичерәк кенә булса да, бер бурабзар әтмәлләп куяр Алла бирса. Ибраһим һәм сыер. Зәйнәп бануның улын югалту ачысын күтәрә алган йөрәге монысында биреште. Сыердан мәхрүм калу Ибраһимның исән-имин әйләнеп кайтуына исәпләнгән өметләрне шәлпәрәмә китерде дә куйды. Иркәне Арча базарына заткан көнне Зәйнәп бану әллә нигә буталып, онытылып китеп, чиләген шалтырата-шалтырата саварга дип абзарда малын юллап йөрде. Оннан исенә килеп сыер тагарагына капланып, үкси-үкси елады. Улым, Ибраһимым минем, кайлардасың син? Никләргә кайтмыйсың соң? Кайнананың көне буе өйдә булмавын Сәрия эштән кайткач та сизеп алды. Зәйнәп бану әллә ничек бик җайсыз итеп абзарның җир идәнендә бөгәрләнеп ята иде. Карчыкның күзләре улы Ибраһим һәм сыеры иркә кайтмаска дип китеп югалган Арча ягына төбәлгән дә катып калган. Бала-чаганың шул инде. Берәүсенең авызыннан чыккан сүз икенчесенең колагына килеп ирештийсә, биттем диген. Хәзер эләктереп алырга гына торалар. Марҗа кушаматы да шулай булды. Наҗияне киләп тә, такмаклап та үчекләделәр. Марҗа, Марҗа, Марҗа. Кушаматның килеп чыгышын бөтен нечкәлекләре белән аңлаган Сания аптырагач ачуланып та, куркытып та карады. Тагын бер тапкыр ишетсәм, телегезне менә шушы пычак белән кисеп алам дип янагач кына туктады балалар. Шулай да Самат дигән малай бер булмаса бер үчекләп алырга бер дә иренмәде. Сания апасы күрмәгәндә иреннәрен бирә-бирә Наҗияне кытырта. Марҗа, Марҗа. Наҗия үзе дә инде Марҗаның матур курчак түгеллеген күптән аңлады. Нишләмәк кирәк? Авылда кушаматсыз бер бала да юк. Аның бәхетенә дигәне Марҗа булыр. Тик ниндирәк була икән соң ул Марҗа дигәннәре? Белде. Ниһаять, Марҗаны да үз күзләре белән күрергә насыйп булды аңа. Бактың исә, бер дә әллә ни түгел, гап-гади бер хатын икән. Югыйсә урамда Абҗабар Марҗасы килгән дигән тавышны ишеткәч, алдын-артын карамый шунда чапкан иде. Озын гына чуар күлмәк кигән таза хатын Саматларның капка төбенә утырган да, тыныч кына көнбагыш чиртә. Янында яшел кыяклы суган белән тум-тулык зур кәрзин. Әле май уртасы гына булуга карамастан, ни арада шул кадәр үсеп, ни арада өлгергән диген ул суганны. Марҗаны сырып алган хатын-кыз кәрзиндәге суган арасыннан үзенә ошаган бәйләмне сайлап ала да, тиенле акчасын шутлап аның учына сала. Ни хәл итәсең? Алар авылында яшелчә шәйберне өйләре инеш буендагылар гына үстерә ала шул. Наҗияләр урамы сусызлыктан интегә. Шәй суына әниләре чишмәгә үзләре барса, мал эчертергә суны инештән ташу. Әлеге дә баягы шул бала-чаганың, яшүсмерләрнең арык җилкәсенә төшә. Инеш үзе чыпчык тезеннән генә булса да, ярларының биеклеге Кавказ таулары диярсең. Наҗия бер дә канәгать калмады. Марҗа үзе матур түгел. Саткан суганы да ачы иде. Ичмасам алма җиләги шәйберләр сатучы булса бер хәл. Ә монда суган. Андый юан марҗалар аларның үз авылында да буа-буарлык. Юк,
Бик үк әйбәт кушамат түгел икән ул. Марҗа. Марҗа Наҗиясе дә үсте. Зәп-зәңгәр күзле, озын сары тылымлы авыл шибәре булып җитеште. 18-гә чыккан язда кызый Казанга китәргә хыялланды. Аның бик тә врач буласы килә иде. Калада медучилище дигән бер җир барын, анда Наҗия кебек 7 сыйныф бетергәннәрне укырга алганнарын ул инде күптән белә иде. Тик менә председатель Гатауллагына киресенә катты. Нәрсә калган сиңа анда? Сыерыңны савуыңны бел дип, кызның авызын томалады. Наҗия аның сүзен тыңлап, 7-не бетергән җәйдә әнисе янына фермага эшкә чыккан иде. Ул чагында Гатаулла гел башкача сөйләнде. Уку кашмый ул, киләсе елга барырсың. Сәвит председателе белән үзем сөйләшермен. Кирәкле язуларны рәтләп бирербез. Эшләп килүчеләргә укырга керүе дә җайлырак була, стипендия кебек нәрсәсен дә бирерләр. Сәрия үзе дә, Наҗия дә Гатаулланың вәгъдәләренә ышанып килде. Җитмәсә, ул көзне икмәге дә мулдан булып, хезмәт көненә печән салам ише мал ризыгы да шактый тиде. Икесе дә бик куанышып, колхоз биргән бозауны кеше итеп кыш чыгарганнар иде. Гатаулла монысын да искә төшерде. Яхшылыкның кадерен белмәгән нәрсәләр. Колхоз сезгә бозау кадәр бозау бирде. Ә син Казанга лакмакчымы? Кашмый тор әле. Бозау дигәннәре Алла ярдәме белән генә аларга эләккән бер мал иде. Ул чакта ферманың бер тана сыеры игезәк бозау табып, бозауларның берсе шактый зур булса да үле туды. Нишләмәк кирәк, була торган хәл. Ярый әле теге заман түгел, түләтерләр дип куркасы юк дип, үзләрен тынычландырдылар. Мал врачы актларны төзеп, эшне бетереп киткәч, Наҗия ах итте. Бозау тере иде. Үзе бик хәлсез, күзен дә ача алмый мескен. Әмма сулый. Әллә фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килеп, әллә Сәрия белән Наҗиянең аналы-кызлы көн-төн фермада ятуын искә алып, Гатаулла ни үле, ни тере бозауны аларга бирергә дигән карарны чыгарып та куйды. Тәрбияләп карагыз, мужит рәтләнер. Менә шул бозау алар бәхетеннән тернәкләнеп китте. Иркәне затканнан бирле сыер заты күрмәгән ана белән кыз шатланып туя алмадылар. Бозаулары шактый көр танага әйләнеп, киләсе елга Ходай бирсә сыерлы булабыз дип сөенеп йөргән мәлләре иде. Или Казанга китәсең, или колхоз бозавын кире китереп куйган бул дип акырды Гатаулла. Наҗия буйсынды. Әнисенә сүз тидерергә күнекмәгән иде кыз. Гатаулла үзе җае чыккан саен тол хатының бәгыренә тиеп килде. Ирен хәбәрсез югалган кеше. Может, ул немец ягына чыккан сатлык жандыр дип, Сәриянең йөрәге итен ошады. Яшьлек дусты Ибраһим белән бергә үткәргән комсомол туенда, бер үк көндә сугышка алынуында күңеленнән сызып ташлаган иде ир. Наҗиянең гел бишледән генә торган мәктәпне тәмамлау турындагы документы быел тагын сандык төбендә ятып калды. Кыз бик үртәлде. Ничек хыялланган иде бит. Гатаулла аны Казанга җибәрмәскә җан тартышыр дип кем уйлаган? Дөрес, укырга китүчеләргә язуны райкомалдан да алып була диләр. Ә сыер, ул чакта тонаны фермага кире илтеп бирергә дә үзләренә сыерсыз калырга туры килә шул. Аларның сыер алырлык рәтләре әле тагын кайчан була? Белгән юк. Гел булай булмас, кызым. Казаныңа да китәрсең, укырсың да. Эх, әни, кызының эхында тагын бер сер ятуын ана күңеле сизә иде. Сизмини. Наҗиясенең күз яшьләре кайчандыр Марҗа дип күзен ачырмаган Саматка барып тоташа шул. Гатаулла Саматының кичләрен клубтан кызын зата кайтуын, яшьләрнең бер-берсенә сыенышып капка төбендә утыруын Наҗия генә түгел, бүтәннәр дә күрә сизә иде. Председатель малайы Наҗия белән бергә 7 классны тәмамлагач, күрше авылга йөреп 10-чыны да бетерде. Быел җәй буе төзүчеләр институтына керәм дип, башын күтәрми имтиханга әзерләнде. Институтны бетергәч, биеклеге болытка кадәр җитә торган йортлар төзүче инженер булам мин. 15-20 этажлы йортлар.
Наҗиянең Казанда 5 катлы йортлар күреп шаккатканы бар иде. Әнисенең ерак туганы шундый өйләрнең берсендә яши. Баскыч буйлап менәсең, арып хәлдән таясың. Туктап ял итеп тә аласың. Ой, онда күпме баскыч кирәк булачак? Самат шаркылдап көлде. Тиле, баскыч нәрсәгә хаҗәт? Кирәкле тажга кадәр лифт алып менәчәк. Лифт? Лифт шул. Наҗия әллә нинди ят сүзләр белгән укымышлы егеткә кызыгып та, көнләшеп тә карады. Кара инде бу Саматны. Белмәгәне юк. Югыйсә, авыл мәктәбендә укыганда Наҗиядән калыша иде. Урысчасы да такы-тыкырак булып, диктантны гел аннан күчереп килде. Хәзер ничек сөйләшә? Наҗия дә укыячак. Теге медучилище дигән җирдә укырга әнисе әллә кайчан ризалыгын бирде дә. Тик менә Атаулла гына юлга аркылы төшә. Атаулла һәм сыер. Самат имтиханнар бирергә дип Казанга китеп барды. Наҗия ни көтсә дә, ни хаты, ни хәбәре килеп ирешмәде аның. Кыз ут йотты. Конкурс дигәннәреннән үтә алды микән? Хат хәбәре булмавына да әллә ни исе китмәде. Башында күтәрми укыйдыр. Инженер булулары җиңел дип беләсең мәллә дип үзен тынычландырды. Шулай да бер көнне савымчы кызлар сөйләшеп торганда, Самат, Гөлҗиһан исемнәре колагына чалынып, Наҗия дә сүзгә кушылды. Нәрсә, әллә Самат кайтканмы? Кызлар шаркылдашты. Кара бу хәйләкәрне, белмәгән булып кылануын күрәле. Безгә әйтмәгәч тә барыбер белдек. Кайнанан кибеттә мактанып торды. Минем малай инженер була дип, маладис дип профессорлары үзе кулын кысканды. Наҗиянең түбәсе күккә тиде. Тәки кергән. Әйбәттә булгансың. Тик тукта, нигә үзе хәбәр итмәгән? Хатта язмый. Әллә кызый ут йотып Саматның үзен көтте. Аның исәпләвенчә, укулар башланганчы егет үзе кайтып күренергә тиеш иде. Казан ерак җир түгелле. Юраганы юш килде. Самат кайтты. Тик егет танымаслык булып үзгәргән иде. Әллә нинди тар чалбар, ялтыравык ботинкалар киеп алган. Гел шәһәрләшеп беткән. Анысы председатель малайы галәмәт һаваланып, эреләнеп кайткан иде. Бер партада утырып укыган Самат та димәссең. Клубта да үзен башкачарак тота. Элекке кебек биергә дә чакырмый. Модный ботинкама тузан кунмасын дигәндәй, әллә кем булып читтәрәк басып тору ягын карый. Озатты ул кызны. Тик анда да күңел күтәрерлек бер җылы сүз дә ишетмәде Наҗия. Саматны алмаштырып куйганнармыни? Безнең Казанда, безнең институтта дип мактануын белде. Киләсе елга мин дә медучилищега керәм, диде кыз хыялланып. Беләм мин ул училищены. Анда җыен авыл гыйбатлары укый дип, аның сүзен бүлдерде Самат. Менә безнең институт. Наҗия түзмәде. Үзең кемсең? Бигрәк тиз үсеп киткәнсең дип, ялт борылып өенә чапты. Мондый гына үпкәләшүләр яшь чакта булмый калмый дип, кыз инде үзен тынычландыра да башлаган иде. Тик шишмә юлындагы сөйләшү бөтенесенең астын өскә китерде дә куйды. Клубка киткәнче чәй суына барып кайтыйм дип шишмәгә ашыккан Наҗиягә су юлында председатель хатыны Гөлҗиһан очрады. Төртмә телле, әнисенә дә гел бәйләнеп торган бу хатынны Наҗия бик үк яратып бетерми иде. Шулай да караңгы чырай күрсәткәне булмады. Ни хәл итәсең? Ул бит Саматның әнисе. Кыз бик җылы итеп исәнләште. Шул чакта Гөлҗиһан әллә ничек ямьсез итеп аңа борылып карады. Зәп-зәңгәр күзләре белән балкып торган шушы чибәр кызның елмаюы аны чыгырыннан чыгарды. Нәрсә ржайдың дип кычкырып җибәрде ул үз-үзен белештермичә. Иртән көтү куганда күрше хатына әйткән сүзләр исенә төшеп, күзләренең агы белән йотардай булып кызга төбәлде. Нәрсә ди бит? Синең Саматың Сәрия кызын кичә дә озатты ди. Озатмый торсын әле. Минем райком секретары кызына өйләнердәй малайыма
шушы салам түбәт тигәнәктәй сарылсынмы? Тәтемей торсын әле. Гөлҗиһан кызды. Аптырап калган Наҗиягә әллә ниләр әйтеп ташлады. Теле тормоздан ычкынган, итәгатьлек дигән нәрсәне оныткан иде хатын. Минем малай янында духың булмасын. Синең кебек җилдән туган, нәсел-нәсәпсез егет түгел бит ул. Председатель малае. Марҗа башы белән кая үрелә бит. Сәриясен әйтер идем, башы беткере, каян иярткән шушы сарбайны. Тагын бер тапкыр кисәтәм, кызый. Самат янында күрсәм, бәбәкләреңне чыкып алырмын, ишетсен колагың. Наҗия өенә кайтып пешәнлеккә менде дә, туйганчы елады. Менә ни өчен укырга җибәрмичә алдап йөри икән аны Гатаулла. Казанга китсә, Самат белән очрашуларыннан курка икән бит. Райком секретарина кияү булырдай малай икән бит Саматлары. Ә Наҗия өчен ул нәкъ үзе кебек гап-гади бер классташ иде. Классташ кына түгел икән лә. Наҗия аны ярата да башлаган иде бугай. Саматның әнисе үзен ничек хурлады. Нәсел-нәсәпсез марҗа, җилдән туган, диде. Менә ни өчен бер хатта язмаган икән Самат. Ә мин... Кыз тагын яшьләренә тыгылды. Белә бит ул. Белә, барысын да белә. Шушы Самат бит инде гел-гел марҗа дип үртәгәч, әнисе аңа күңел түрендәге серен ачып салды. Синең әти-әниең башка кешеләр. Мин сине тәрбиягә алдым дип аңлатты. Ул чакта кызның үз әнием кем, исеме ничек дигән сораулары җавапсыз калды шул. Анысы Наҗия үзенең исемен дә белми икән бит. Я Хода, кем икәнеңне дә белмичә ничек яшәргә кирәк? Наҗия калтырана елады. Сәриянең үз әнисе түгеллеген белү булай ук борчымаган иде аны. Шундый әйбәт, ягымлы, йомшак күңелле бит ул. Туктале, нишләп ул әнисе турында чит кеше турындагы кебек уйлыйсың? Үзенеке бит инде. Аның әнисе, тагын кем булсын ди. Теге стенага эленгән рәсемдәге, әнисе янәшәсендә елмаеп торган теге ир кеше кем булып чыгасың алайса? Әнисе бик яраткан, хәзер дә көткән Ибраһим, Наҗиягә кем тиясың? Кызның башы буталды. Нәрсә дияргә дә белми аптырап бетте. Ә ул үзе, Наҗия, кем була? Исеме ничек? Кайда туган? Уйлап карасаң, бик куркыныч нәрсә икән бит ул. Исемеңне дә белми яшәү. Пешәнлектән әнисе эзләп тапканда, Наҗия елый арып йокыга киткән иде. Шул төндә ул үзенә сүз бирде. Самат исемле теге егетне күңеленнән мәңгегә сызып ташларга. Әнисенә бер вакытта да, бер кемнән дә сүз тидермәскә. Бик ярата бит ул үзенең әнисен. Барыбер укыды Наҗия. Медучилищены кызыл дипломга бетерде. Казан больницасында эшкә калу мөмкинлеге булса да, авылын сайлады. 62 елның эссе җәе иде. Кулда фанер чемодан, ә чемодан төбендә кызыл диплом. Шуннан да зуррак бәхет була микән бу дөньяда? Мөгаен юктыр. Әнә ул дөньяның иң бәхетле кызы юл тузанында аяк эзләрен калдырып, чүәкләрен кулына тотып, җәяү атлый. Йомшак һәм җылы тузан табан асларын шундый рәхәт кытыклый. Кулдагы чемодан да әллә ни авыр түгел. Станциядан авылга кадәр булган 6 чакрымда шүп кенә кебек тоела. Казан су аша салынган асылмалы күперне чыкканда, Наҗия тыелып кала алмады. Тирә-якта берәү дә юклыгына ышангач, күлмәген тиз генә салып атты да, билдән генә булган суга керде. Кызы күзләрен кыса төшеп, бер баш түбәсендә янып торган кояшка, бер аяк астында аермачык күренеп яткан шуир ташларга карады. Рәхәт. Бик рәхәт иде аңа. Җылымса суда туйганчы чупырдады ул. Озак та иркәләнәсе килгән иде. Тик әллә нидән шикләнеп, ялт кына киенеп куйды да, юлын дәвам итте. Шул чакны көтмәгәндә уйламаганда, аны бер егет куып җитте.
Адымнары шактый озын тоелса да, кызны узып китәргә ашыкмады. Янәшә атлап киттеләр. Мин сезне беләм. Наҗия шикләнеп куйды. Очраган бер егет белән ачылып сөйләшә торган гадәте булмаса да, җавап бирүне кирәк тапты. Ә мин юк. Мин сезнең кайсы авылга кайтканны да беләм. Ул Наҗияләр авылын атады. Наҗия тагын да ныграк каушады. Ә егет аның саен әрсезләнә төште. Минем 2 кулда буш. Ә сез чемодан күтәреп кайтасыз. Бирегез монда чемоданыгызны. Наҗия егетне танымаса да, чемоданын сузды. Күзләре бик тә ягымлы. Бердән начар кешегә охшамаган иде шул ул. Ә мин чемоданда нәрсә барын да беләм. Кыз дирт итте. Бармагычларыннан сизелер-сизелмәс калтыравык йөгереп узды. Тирән итеп суларга да шикләнеп, тын гына атлавын белде. Анда кызыл тышлы диплом дип сүзен дәвам итте егет. Диплом эчендә гел бишлеләр генә. Дипломга Сафина Наҗия дип язылган. Кыз түзмәде, көлеп җибәрде. Син кем? Күрәзәчем әллә? Минем турда тагын ниләр беләсең? Бик күп беләм. Тагын сезнең сыерыгыз бозаулады. Менә шул. Наҗиягә кызык булып китте. Тишеме, үгезме? Тише. Кызый шунда барысын да аңлап алды. Түзә алмыйча шаркылдады гына. Мин дә сине беләм, син Илдар. Егет шаккатты. Каян белдең? Наҗия әнисеннән хат алуын, ул хатта Илдар исемле бик әйбәт ветврач егетнең бер дә иренмичә сыер бозаулаганда ярдәм итүе, соңыннан әнисенең егетне мәтрүшкәле чәй белән сыйлавы, Наҗиянең рәсемен күргәч, дөньядагы иң чибәр блондинка дип атавын әйтеп тормады. Егеткә карап шаркылдавын белде. Мин дә күрәзәче бит. Алар шулай танышты. Наҗия белән Илдар, Илдар белән Наҗия. Самат белән бәйле дөнья ни уйламаска тырышса да, хәтерендә яңарып, моңа кадәр кызның үзәген үзеп килә иде. Җитмәсә, икесе дә бер Казанда. Әнә шушы чутсыз чамасыз кеше белән шыплап тулган Казан каласының кайсыдыр бер почмагында Самат дигән егетнең дә булуы Наҗияне гел дулкынландыра иде. Ул хәзер нишли икән? Кыз дәрес вакытында лекция язып утыручы Саматны хәтерендә яңарта. Менә Самат ашыга-ашыга китапханәгә бара. Самат стадионда, физкультура дәресендә. Самат. Саматны күңелдән сызып ташларга дип, пешәнлектә бирелгән антны кыз әллә ничә тапкыр бозды инде. Төзүчеләр институтының таш диварларына сыенып, качып кына егетне күзәткән чаклары булды аның. Башта ешрак, аннары мондый урлашып күзәтүләр сирәгәя төште. Ант итүләре бер дә читен булмаган икән. Әмма күңел дигәнең генә соңгы тапкыр кайчан күзләде соң ул Саматны? Май айы иде. Бик чибәр бер кызны биленнән кычып, институт яныннан такси машинасына утырып китте Самат. Китте. Теге күңелдән сызып ташлау дигән антны Наҗия шул кичтә тагын кабатлады. Ялгызы гына йөргән Самат әлегә кадәр күпмедер дәрәҗәдә аныкыда иде. Ә хәзер юк. Авыл медпункты Наҗияне генә көтеп торган диярсең. Әллә ни гомер җүнле шәфкать туташы күреп тиенмәгән авыл үзенең вак-төяк ширләре, борчу мәшәкатьләре белән кызны үз иченә бетереп алды. Кайткан кичендә үк аларга тыны бетеп гат авылга килеп керде. Сәрия дим. Тиз була күр зинһар. Наҗияңне чакыр. Бетте, Гөлҗиһан харап булды. Вәт дивана хатын. Хатын кыз кулына балта тоттыралармы? Наҗия йөгерде генә. Әле кулда эшкә керешү турында приказ да юк. Беренче ярдәм күрсәтерлек әйберләре дә җитәрлек түгел. Ә бармы ярамый? Гиппократ анты бар. Гөлҗиһан теге шишмә юлында очраган явыз хатынга бөтенләй охшамаган иде. Йөзе аппак,
Күз төпләре күм-күк булып, ишек алды уртасында ята. Күрше хатыны ах-ух килеп аның тирәсендә бөтерелә. Үткен балта кул аркасындагы кан тамырын җәрәхәтләгән икән. Канга баткан өс-баш хәлнең шактый катлаулы булуын дәлилли. Шулай да Гатаулланың белер-белмәс салган жгутының ярдәме тигән. Кан фонтан кебек аттырудан туктаган иде. Наҗия тиешле ярдәмен күрсәтеп өлгергәнче, председатель УАЗига да капка төбенә килеп җитте. Шул машина белән Гөлҗиһанны район больницасына да илтә китте ул. Юлда барганда Гөлҗиһан аңына килде. Наҗия дә җиңел сулап куйды. Гөлҗиһан дим. Я, хәлең ничек? Гатаулланың тавышы да үзенекенә охшамаган, йомшак иде. Наҗия аны хәтта кызганып та куйды. Хатын ишетелер-ишетелмәс пышылдады. Ярыйсы. Ярый әле Наҗия булышты. Юкса беткән идең, тиле хатын. Наҗия аны бүлдерергә ашыкты. Кирәкми, сөйләштермә, Гатаулла абый. Гөлҗиһан яшьле күзләрен тутырып Наҗиягә карады да яңадан күзен йомды. Кирпекләре арасыннан сыңар яшь сытылып чыкты. Рәхмәт. Хатынны больницада калдырып кире борылганда дөм караңгы иде инде. Ни Гатаулла, ни Наҗия юл буе авыз ачып бер сүз катмыйча, икесе дә уйга чумып, тып-тын кайтты. Шишмә юлындагы теге сөйләшү дә, Гатаулланың укырга җибәрмәскә тырышып акырынулары да Наҗиягә әллә кайда еракта, элеккеге тормышта ук калгандай тоелды. Машина өйләре янына кайтып җиткәч, Гатаулла абый, син артык кайгырма. Менә күрерсең, Гөлҗиһан апа берәр атнадан кайтып та җитәр дип, Гатаулланы тынычландырырга тырышты ул. Аннан, син жгутны бик дөрес салгансың дип өстәп тә куйды. Гатаулла мескен генә тамак кырды. Теге ни, анда медпунктның түбәсен ямаштырырга да кирәк бугай. Правлениягә килерсең. Такта табарбыз, диде. Капка төбендә каршы алган әнисе янәшәсендә тагын берәү бар иде. Илдар Наҗиягә кулын сузып, машинадан төшәргә булышты. Ул кичне капка төбендә алар шактый озак утырды. Иң якты йолдызлар тезмәсен күрәсеңме? Диде егет күккә төртеп. Күрәм, билгеле. 7 йолдыз бит ул. Бигрәк матур исем кушканнар. Кыз көлде. Матур шул. 7 йолдыздан торгач 8 димәсләр инде. Син дә 7 йолдыз. Минем 7 йолдызым. Бу сүзләрне ишетү Наҗиягә бик рәхәт тоелды. 7 йолдызым дип йөртте аны Илдара беренче көннән үк. Нигә 7 йолдыз? Ни төпшенсә дә Илдар дәшмәде. Көлде генә. Соңрак туйдан соң ул Наҗияне зур көзге каршына бастырды да, кулына тагын бер көзге тоттырды. Күрәсеңме? Яшь кәләш көзге аша үзенең ялангач аркасына төбәлде. Һәм шаккатты. Аркасының миңнәргә бик бай булуын белә иде кыз. Тик аларның 7 икәнен кемгә санатсын да, күктән ингән бизәген кемгә күрсәтсен ди. Менә ни өчен 7 йолдыз икән ул. Минем 7-нем дип кенә йөртте шул Илдара. Эпилог. Кесә телефоны сандугачтай сайрап, Наҗияне уйларыннан бүлде. Ул яшьләрчә җитез кыланып, тиз генә урыныннан кузгалды. Оныгы Дамирның көр тавышы күңелен күтәреп җибәрде. Әбекәй, хәлләр ничек? Балакаем, синмени? Аллага шөкер әле. Наҗиянең тавышы әллә ничек нечкәреп чыкты. Бу оныгын айрыуча ярата ул. Дамир да шуны сизә. Университеттагы эшләре тыгыз булса да, әбисенең күңелен күрергә бер дә иренми. Көн дә шалтыратып тора. Бәлешеңне әзерли тор, әбекәй. 2-3 сәгатьтән кайтып та җитәбез. Наҗия җитәбез сүзен шунда ук эләктереп алды. Әллә сөйгән кызы беләнме дигән уй башында сызылып үтте.
Теге башта Дамир шаркылдады. Түгел, әбекәй, Шамил белән икәүбез. Шамил белән икән. Кайтыгыз, кайт балалар. Исән-имин йөрегез. Шамил Казан егете. Дамирның курсташы. Агылый белән тагылый кебек университетта гел бергә алар. Авылга да беренче генә кайтуы түгел. Дамир көлә. Әллә сез игезәкләрме диләр безгә? Мин аптырап тормыйм, әйе дип кенә җибәрәм ди. Шамил үзе дә Наҗиягә әллә ничә кат әйтте инде, сез минем әбиемә охшагансыз дип. Наҗиянең сүзе бер. Әбиләр барысы да бер-берсенә охшый ди. Егетләр кайтып кергәндә, бөтен өйне бәлеш исе тутырган иде. Сизәсеңме, Шамил? Мондый бәлешне минем әбекәй генә пешерә ала, диде оныгы иснәнеп. Ике егет, Дамир белән Шамил, шаяра көлә ишек алдында утын яра. Балталарына күз иярми. Шикәрдәй ак кайын утынын мунча буена өеп тә куйганнар инде. Егетләр икесе дә таза, мускуллар уйнап тора. Тешне сындырырлык салкын кыю суы белән кыйынуда аларга уен гына. Яхшы атлардай пышкыра шаярышалар. Наҗия озын ак сөлгенең берсен оныгына, икенчесен кунак егетнең җилкәсенә салды. Я, артыгын кыланмагыз, я салкын тидерерсез. Нинди салкын тиюди, без үзебез аңа тиябез, әбекәй. Менә Шамил Наҗиягә аркан борылды. Шунда Наҗиягә әллә нәрсә булды. Куллары үзеннән үзе кунак егетнең җилкәсенә үрелде. Үрелде дә, дерелдәгән бармаклары аның кояшта каралган аркасы буйлап әкрен генә шуышты. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү. Агарып киткән иреннәре ишетелер-ишетелмәс пышылдады. Бишәү. Санама, әбекәй. Артык та ким дә түгел, төп-төгәл җидәү. Җидегән йолдыз кебек миңнәрем. Әбиемнән күчкән хәзинә. Әбидә дә шундый ук миңнәр. Наҗиянең кинәт башы әйләнеп китте. Әнә Шамил күзләрен кыса төшеп, үз әбисеннән ишеткән кыйссаны сөйли. 41дә сугыш башланганда ул кичкенә кызчык булган әле. Әтисен, әнисен дә бик яхшы хәтерли ул. Исемнәрен дә онытмаган, тик менә фамилиясын генә белми. Әтиләре фронтта югалгач, әнисе 2 кызын җитәкләп каядыр киткән. Поезд белән кая барганнар? Каян качканнар алар? Әбием 5 яшьлек кызчык, анысын каян белсен ди. Менә әнисенең бомбежка вакытында яраланып үлүен яхшы хәтерли. Сеңлеңне сакла зинһар, саклый күр дип үзгәләнүе дә исендә калган аның. Әбием үзе дә бала гына булган шул. Тәпидә йөрмәгән сабыйны ничек карый алсын ди ул? Югалткан ул сеңлесен. Үзе Казан детдомында үскән. Әлегәчә елый. Сеңлемне саклый алмадым ди. Зәңгәр күзле, сары чәчле курчак кебек кыз иде ди. Изләтеп тә карады үзен. Әллә кайларга хатлар да язды. Тик юкка. Алар шактый озак утырды. Әбием сезгә охшаган дип гел әйтә килдем бит мин. Күзләре, гәүдәсе, тавышы да нәкъ сезнеке кебек. Хәзер менә бу 7 миң. 7 йолдыздай миңнәр. Нигә? Булмас дисезме? Әбиең ни исемле? Минем әбиме? Нәкъ сезнең кебек, Наҗия атлы. Сеңлесенең исеме ничек булган? Беләсеңме? Белмени, Сәрия исемле булган ул нәни кыз. Яхта. Бу ни соң? Сәрия. Зәңгәр күктә йөзгән бөдрә ак болытлар җирне күзли чиксезлеккә ашыга. Күзләрен шул болытларга төбәп, ул да мәңгелеккә дәшә. Әһә-һә-һәй!
ишетәсезме мине? Минем исемем Сәрия. Гөлчәчәк Хафизова укыды.